Галим каршылыкларга карамастан әле из салынмаган юллардан барырга тиеш. Тапшырыбызны бөек Николай Лобачевский сүзләре белән башлап җибәрәбез. Программаның бер өлешен бөек галимнең үзенә һәм һөнәри тормыш еллары узган урыны университетка багышлыйбыз. Исәнмесез, бу белем дөньясы һәм бүгенге чыгарылышыбызда. Казан университетына 215 ел илнең танылган югары уку йорты юбилеен ничек бәйрәм итәләр? Геометрия Копернигі ни өчен Лобачевский бүгенгә кадәр дөньяның иң бөек геометрия галимнәре рәтендә. Иртәнге гимн һәм укучы хакерлар атнаның иң кызыклы интернет яңалыклары кызыклы тәнәфес рубрикасында. Казан университеты үзенең 215 еллык юбилеен бәйрәм итә. Россиянең иң борынгы университетларының берсе вакыйгаларга һәм биредә укыган һәм укыткан шәхесләргә бай. Университетта укыганнар аны зур горурлык хисе белән искә ала. Укып чыкканнарның исемнәре дә университетны данлый. Университетта булдырылган фәнни мәктәпләр дөньяда зур танылу алган. Кайбер мәктәпләрнең тарихы 100 елдан артып киткән, әмма алар арасында халыкара берләшмәдә авторитет яулаган яшь оешмалар да бар. Технологияләрнең гаять тиз үсештә булуы вуздан мәгариф һәм фәнни процессларны камилләштерүне таләп итә. Хәзерге көндә КФУ классик университет кына түгел, ул алдынгы фәнни тикшеренү үзәге. Казан федераль университеты бүген нәрсәләр белән горурлана ала? Бу хакта Югары уку йорты гыйльми советының киңәйтелгән утырышында сөйләштеләр. Профессорларга дан, студентларга дан, студентлар гимны шулай яңгырый. КФУның 215 еллыгына багышланган тантаналы утырышта данлыклы диварлар эчендә император залында үтә. Президент Рөстәм Миңнеханов юбилейда кунак буларак кына түгел, ул университетның попечительләр һәм күзәтү советы рәисе. В этот день мы с гордостью и благодарностью произносим славные имена Николая Лобачевского и Михаила Нужина, Николая Зинина и Александра Бутлерова, Евгения Завойского и Сергея Альтшуллера и многих других представителей прежних поколений ученых. Татарстан Республикасын һәм безнең илне бөтен дөньяга таныткан галимнәр Казан университетында бүген дә эшли. Марат Арсланов КФУның Лобачевский исемендәге математика һәм механика институтында алгебра һәм математик логика кафедрасы мөдире. Лаеш районында туып үскән гади авыл егете 1977 елда дөньякүләм ачыш ясаган. Мин яшь математик вакытында, бу 1977 ел бер теореманы исбат иттем. Хәзер ул теореманы бөтен дөнья белә. Марат Арслановның күплек критериясе татышыга әйләндесен. Аны бөтен дөнья белә. Китапларга да кирде. Инглиз телендә язылган китапларда да хәзер Арслановның күплек критериясе бар. Искусственный интеллект сөйләгәндә ул критерий беренче урынга чыга. Һәр бер китап искусственный интеллектка кабышланган. Ул минем критерийны искә ала. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм мәгариф өлкәсендәге казанышлары өчен Марат Арсланов Татарстан президенты рәхмәтенә лаек. Юбилей тантанасында 6 кеше шундый танылу һәм мактаулы исемнәр алды. КФУның медицина санитария части баш табибы урынбасары Эмма Мөхәммәтшинага Татарстанның ат казанган табибы исеме бирелде. Клиника кирәклеге ул килеп чыкты 7 ел элек Институт фундаментальной медицины барлыкка килгәч. Фән белән бәйле научные исследования, основы медицины керткен специалистларны чыгара башлады. Яңа новые научные открытия, практика кертер өчен кирәк база, клиника. Бүгенге көндә КФУ классик университет кына түгел, алдынгы фәнни тикшеренү һәм гыйльми казанышларны тормышка ашыру үзәге. Вузда 50 меңнән артык студент укый. Шуларның 5тән бире 106 чит илдән. Казан университеты туган телне саклау һәм үстерүгә дә зур өлеш кертә. Университетта мине гаҗәпләндерде татар телендә укыту. Чөнки безгә әйткәннәр, яны рус телендә сезгә күбрәк була дип. Анда татар телендә аз гына инде, күбесенчә русча. Ләкин монда килгәч, беренче паралардан башлагач, татарча сөйләп киткәч, мин гаҗәпләнеп сөйнеп куйдым инде дирәк. Үзем тәмамлабган мәктәпкә математика һәм информатика укытучысы булып кайтырга телим.
Республика үсешенә керткән өлеше өчен Казан федераль университеты Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләнде. Отдельные слова благодарности. Рустам Нургалиевич, Казан федераль университетының бөтен коллективы өчен дәрәҗәле бүләк, казанышлар өчен орден белән бәяләгәнегез өчен аерым рәхмәт белдерәм. Безнең өчен бу бик мөһим. Университет оешканнан бирле туган ягыбыз, илебез тормышы белән тыгыз бәйләнештә булды. Ректор Илшат Гафуров та юбилей бүләге алды. Хәзердән ул Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе. Казан университеты тарихы Николай Лобачевский исеме белән тыгыз бәйле. 40 елга якын ул биредә укыта һәм бу вакытның яртысын университет белән җитәкчелек итә. Лобачевскийны Казан император университетының бөек төзүчесе дип йөртәләр. Аның тырышлыгы белән университет үз чорының иң алдынгы вузлар рәтенә керә. Ләкин Николай Лобачевский бөтен дөньяга Евклид геометриясеннән аерылып торган үз геометриясын булдырганнан соң таныла. Бүген аның фәнни хезмәте әлеге өлкәдәге бөек ачышларга тиң. Замандашлары Лобачевский ачышын бәяләп бетермәгәннәр. Ул исән вакытта галим буларак таныла алмаган. Лобачевскийның ачышы нәрсәдән гыйбарәт һәм ул нинди җитәкче булган? Камилә Насибуллина белеште. Тормышын фәнгә багышлаган. Николай Иванович Лобачевский турында кыскача шулай дип әйтергә булыр иде. Бөек галим, математик, Евклидча булмаган геометрны барлыкка китерүче, университет ректоры, әмма исән чакта танылмаган. Музейлар тарихны, мирасын саклый. Нәкъ менә музей аша без шундый бөек шәхесләр белән таныша алабыз. Мы с вами находимся в музее Николая Ивановича Лобачевского. Без сезнең белән КФУның иң яхшы музейларының берсендә Николай Иванович Лобачевский музеенда. Николай Иванович Лобачевский Түбән Новгородта туа. Соңрак ул әнисе, ике абыйсы белән Казанга күчнәләр. Лобачевский кечкенәдән ук шук булып үскән. Студент вакытында ул университет ишек алдында ракета ясаган һәм ул шартлаган. Бу гаеп өчен ул карцерда берничә көн утырган. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Лобачевский үзе ректор булганда студентларны ваграк шуклыклар өчен дә карцерга утырткан. Здесь в витрине можете видеть письмо, которое было запечатано лично Николаем Ивановичем. Бу витринада Николай Иванович Лобачевскийның хаты саклана. Ул басма штамплы сургучная печатькә ия. Хат ачылмаган, аның эчтәлеге сер булып кала. Лобачевскийны яшь гений дип атарга була. 19 яшендә ул магистр, 22 яшендә математика адъюнкты, 24 яшендә профессор исеменә лаеклы була. 40 ел университетта укыта. Шуның яртысын ул ректор вазифасын үти. Ләкин тормышының иң зур казанышы Евклидча булмаган геометрия төзү. В 18 гасыр галимнәре Евклидның 5-нче постулаты артык икәнен исбатлау өчен күп көч куйганнар, әмма бөтен омтылышлары уңышсыз булган. Лобачевский башкача эшли. Ул бу аксиоманы кире какмый. Традицион булмаган фикерләү аңа башка юл күрсәткән. Ул Евклид геометрияның системасы аерым очрагында гына эшләвен күрсәткән. Бу Евклид геометриясыннан аерылып торган беренче геометрия иде. Грек галиме Евклид үзенең башлангычлар китабында геометрияны билгеле бер системага сала. Евклидча геометрия Лобачевскийныкыннан параллель турылар аксиомасы белән аерыла. Лобачевский Евклидның 5-нче постулатын булай дип үзгәртә. Әлеге туры сызыкта ятмый торган нокта аша бер яссылыктагы туры сызыкны кисеп үтмәүче кимендә 2 туры сызык сызып була. Николай Лобачевский университетта 10 ел дәверендә китапханәче булып эшләгән. Документларын ул университетның ректоры һәм китапханәчесе Николай Иванович Лобачевский дип имзалаган. Лобачевский китапханәдә эшләү белән горурлана. Шуңа да фәнни китапханәне аның исеме белән атаганнар. Ул галим генә түгел, җәмәгать эшлеклесе, яхшы җитәкче. Ул студентлар белән дә яхшы мөнәсәбәттә булган. Әлеге музей ректорлар йортының 2-нче катында урнашкан. Лобачевский анда гаиләсе белән яшәгән. Музейда интерактив элементлар күп. Бу мәсәлән тылсымлы көзге. Музей экспозициясе берничә бүлектән тора. Биредә документаль материаллар, китаплар, Лобачевскийның мемориаль әйберләре саклана. Башка музейлардан аермалы буларак, мондагы экспонатларны тотып, диваннарда утырып карарга ярый. Мәгълүматны менә шундый интерактив стойкалардан да алырга була. Здесь для того, чтобы нашим Балаларга экскурсиялар кызык булсын өчен бездә күп төрле интерактив элементлар бар. Алар кызыклы мәгълүматны белеп кенә калмыйлар, экспонатларын тотып карыйлар, видеороликлар белән танышалар, дисплейларда эшлиләр, мәсьәләләр шишәләр, экскурсиялар балалар катнашында уза. Мондый формат балалар өчен кызыграк. Лобачевский геометриясы дөнья турындагы күз аллавыбызны киңәйтә. Лобачевскийның замандашлары аны тәнкыйтьләгәннәр, хәтта аның идеяларына килгәннәр. Тормыш азагында ул күрми башлаган, әмма ул эшен бер кайчан да калдырмаган.
Бу дөньядан китер алдыннан кеше үлер өчен туган дигән. Вафатыннан соң булса да ул дан казанды. Укучы хакерлар 9 яшьлек студент һәм мәҗбүри иртәнге гимн белем дөньясының интернетта тагын нинди кызык яңалыклары бар. Традицион рубрикада Нияз Рахман. Сәлем дуслар, тагын бер атна артта калдык һәм бу кызыклы тәнәфес рубрикасы. Интернет нинди яңалыклар алып килде икән, булар хакында алга таба. Мәктәп укучылары хакерлар, танылган Касперский лабораториясе белгечләре бу шаяру түгел ди. Алар ясаган тикшерүләр укучылар арасында чыннан да хакерлар шактый булганын күрсәтә. Мисал өчен, сентябрь аенда интернет челтәрендә булган һөҗүмнәрнең 60% белем бирү тармагына туры килә. Хакерлар исә электрон көндәлекләр һәм уку йортларының сайтларына һөҗүм итә. Белгечләр менә укучылар оештырган булырга мөмкин дип фаразлый. Күрәсең, икәннәрен төзәтмәкче булганнар. Исправил двойку, нет? Конечно, исправил, обижаешь, дедуль. Исправил он. Укучылар гына түгел, башлы укытучылар да бар безнең. Шуларның берсе Чаллы шәһәрендә яши. Ул география укытучысы Наил Шәрәфиев. Әлеге яшь белгеч мәктәптә күп вакыт кәгазь тутыруга китә дип саный. Хәтта аны санап чыгарган. Бу бер айга 18 сәгать тәшкил итә икән. Күбесе бер-берсен кабатлаучы кәгазь эшләре. Егет бу мәсьәләне махсус программа нигезендә хәл итмәкче. Наил хәтта мәктәптән китеп, грантлар утып, бу эшне төгәлләргә җыена. Укытучыларга ярдәмче программасы белән Чаллы мәктәпләре инде кызыксына да башлаган. Кем белә, бәлки дәфтәр тикшерә торганын да уйлап табар әле. Бу газаптан укытучыларны тамам азап итер иде ул. Аппарат поставили. Так. Кофе с молоком. Отлично. О, что это? Тест по физике. Нидерландта 9 яшьлек малай безнең укытучыларны да уздыра. Ел ахырына Лоран Симонс инде университетны тәмамлаячак. Әйе, мәктәпне түгел, нәкъ менә югары уку йортын. Әлеге вундеркинд унай эчендә барлык программаны үзләштерә. Аның акыллы күп мәгълүматны тиз арада кабул итәргә сәләтле ди белгечләр. Вузны тәмамлаганнан соң Лоран Симонс ясалма кеше органнары үстендә эшләргә җыена икән. Аның хыялы йөрәк авыртуы белән интегүче әбисе белән бабасына ярдәм итү. Менә сиңа вундеркинд бу. Бала сәләте кайчан ачыласың? Бу уңайдан белгечләр кайбер тикшерүләр үткәрә. Российская газета хәбәр итүенчә, ул яшькә бәйле. Мәсәлән, җырга талант инде 2-3 яшьтә үк барлыкка килергә мөмкин. Соңрак ул уен коралларында уйнау килә, инде 6 яшьтән үзләре хәтта көй яза башлый. Математикага сәләтне 3-4 яшьтә абайларга була. Инде 6 яшьтән бала шахмат уйный. Белә икән, димәк һичшиксез бу булачак Каспаров. Инде булачак шагыйрь һәм язучылар үзләренең талантларын соңрак күрсәтә. Яза башлагач, бары 5-6 яшьтә генә беренче юлларны кагазга төшерә башлаячак. Тукай һәм Пушкиннар. Александр Сергеевич Пушкин, узник. Слушаем. Сижу за решеткой в темнице сырой, вскормленный на воле или в неволе орел молодой. Якутиядә дә шундый талантлар барлыкка килергә мөмкин. Аларны Россия гимны җырлаучылар арасыннан таба алсалар. Биредәге мәктәпләрдә хәзер һәр иртә шулай башлана. Иртән дәрескә кергәнче Россия гимны җырлыйлар. Бу Якутия Республикасы башлыгы карары. Яшь патриотларның кая үсәчәге хәзер билгеле. Хәтта төнлә уятып сорасаң да, балалар Россия гимнын җырлап бирә алыр мөгаен. Үз гимныңны белү начар күренеш түгел. Өйрәнсеннәр, җырласыннар гына. Кызыклы тәнәфес рубрикасы менә шундый интернет яңалыкларына байды. Очрашырбыз. Тапшыруыбыз геройы Николай Лобачевский сүзләре белән тәмамлыйсыбыз килә. Дахи булып булмый, дахи булып тумасаң. Мөгаллимнәрнең осталыклары да шунда. Уникаль шәхесне ачыклап, аны белем белән баету. Үзегездә һәм укучыларыгызда дахилыкны эзләгез. Без сезнең белән саулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.